Hayırlı kün Татарстан, hayırlı yaz irtesi bilen sizne kadirli televizor karışçılar. Tur efirde sizne selamlayım min Oyzila Batırxanova. Tapşırığımızın ijat türkümü şuşu minutlarda bizning bilen bulgan her tamaşaçıga көтәренке keyif, уңышлы эш көне тели. Bugün 22 Mart, Şerşembe gün. 22 Mart Халыкара су ресурслары көне билгеләп үтелә. Әлеге көннең идеясы беренче тапкыр 1992 елда Рио-де-Жанейрода узган конференцияда яңгырый. Максаты эчә торган суның җитмәвенә игътибарны арттыру, су ресурсларының кирәклеген раслау һәм аларны дөрес куллану. Шулай ук бүген 22 март көнне бөтен дөнья такси йөртүчеләр көне. Берничә кызыклы факт. Такси сүзе французларның такс сүзеннән ясалган, ягъни түләү дигәнне аңлата. Россиядә беренче таксистлар 1907 елда күренә башлаганнар. 1912 елда Мәскәүдә 230 такси машинасы йөргән. Такси йөртүчеләр иртәдән кичкә кадәр юлда. Хәерле имин юллар сезгә таксистлар. Кызыклы факт, Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең кулъязмалар һәм сирәк китаплар бүлегендә саклана торган ияткәрләр арасында борынгы җырлар, кыска җырлар, такмак-такмазалар, шулай ук совет чорында иҗат ителгән җырларның текстлары бар. Халык җырлары җыентыгына 17-20 гасыр кулъязма истәлекләрендә теркәп калган 11 лирик җыр һәм 473 кыска җыр тупланган. Инде 90-нчы елларда җырларыбыз исеме астында дөнья күргән җыентык исә күпләрнең иләрендә сакланадыр. Халык күңеленнән ташып чыккан әлеге моңлы җырларны, шаян такмакларны без әле дә булса, күңел тулганда, рәхәт булганда бәйрәмнәрдә яратып башкарабыз. Бүген язылган яңа татар җырлары әнә шулай буыннан буынга күпер салып, киләчәк буынга килеп җитә алырмы? Аларны башкарырлармы? Монысын вакыт күрсәтер. Әлегә ул җырлар белән таныша торыйк. Шендер иң башта сезгә гүзер җырын ишеттерәсе килде. Аның көен легендар шәхес Мәсгуд ага Имашев, сүзләрен Ринат абый Мөслимов иҗат иткән. Мәсгуд ага 3нче яңа татар җыры бәйгесенең иң өлкән катнашучысы дип билгеләп үтәргә кирәк. Аның җырлары һәр вакыт йөрәк түренә үтеп керә. Шуңа да бәйгедә бу җыр лаеклылар исемлегенә керде. Узган атна пирамида концертлар залында 3нче яңа татар җыры конкурсының гала концертын караган тамашачылар татарның иҗат җимеше исән сау, татар халкында иҗади башлангыч һаман исән дип сөенеп кайтты. Бәйгенең генераль продюсеры Рифат Фәттахов әйтүенчә, быел конкурска 200 җыр тәкъдим ителгән. Шуларның иң-иңнәре дип саналган 16 җыр концертта яңгырады һәм акчалата премия белән бүләкләнде. Безнең тамашачыга тәкъдим итәр материалыбыз, җырларыбыз, репертуарыбыз бай. Инде һәр безнең тагын бик зур максатыбыз аларны халыкка ныграк таныту. Ныграк радио, телевидение аша яңгырату, күбрәк безнең җырларыбызның репертуарына кертү. Чөнки безнең конкурсның, фестивальнең, бу проектның иң төп максаты да шул. Татар эстрадасын яңа сыйфатлы җырлар белән баету. Вагапов фондының тагын бер уңышлы проекты халык җәүһәрләре исемен йөртүчеләр дә яңа татар җырында катнашты. Саба районы җәүһәре Рисана ханым Мустафина Лилә Булгакова сүзләренә, Роза Якупова көенә иҗат ителгән "Кайлардан алыйм түзем" җырын тамашачыга тәкъдим итте. Бу җырыбыз моңыбыз милләтебезгә, татар халкына татар телен үстерүгә, татар моңын югалтмаска, татарыбызны менә шушы югары дәрәҗәдә яшәтергә, моңландырырга, җырлатырга, көч бирергә менә безнең җырларыбыз тәэсир итә икән. Без бик шат. Рәхмәт язучыларга, композиторларга, оештыручыларга һәм менә гомумән татар җыры бәйгесенә бик зур рәхмәт белдерәм. Бәйгенең иң яшь катнашучысы Илвир Габдрахманов.
аңа 15 яшь. Бәйгедә ул автор башкаручы буларак җиңү яулады. Син Эльвир гала концертка өттүң дейм. Мен дегенде сүйүнөм, мен шатланам, урам буйлап жүгүрүп жүрөм, кишилер мени айтырып шар көздөр менен карайлар. Кулдар дир калтырый инде. Эни де айтканым, эни де шоке болду. Уйламастан өттүм. Биринчи тапкыр катнашам. Оğlum жыры белән өзүм яздым. Биринчи тапкыр шушы конкурста. Конкурс җиңүчеләре иң яхшы балалар җыры, буыннан буынга, ил дәшкән чагында, иң яхшы татар җыры кебек номинацияларда бүләкләнде. Яңа татар җырында авторларга да инде игътибар бар, башкаручыларга да игътибар бар. Бүтән проектта, бүтән конкурсларда моны күреп булмый, чөнки без авторлар буларак шуның өчен бик шатбыз да һәм канәгать. Иң яхшы балалар җыры номинациясында беренче урынны Бишек җыры яулады. Көен Айгөл Софийская, сүзләрен Рәмис Әймәт иҗат иткән. Иң яхшы татар җыры номинациясында исә беренчелек Бетмибез җырында. Аның авторлары Илгиз Закиров һәм Рафис Кырбан. Бәйгенең киләчәге өметле булсын. Татар җыр сәнгате яңадан-яңа җырлар белән баеп торсын. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татар җыр сәнгатенә яшь авторлар килә дип сөендек. Студиябезнең бүгенге кунагы да бүгенге татар җыр сәнгатенә үзеннән өлеш кертә. Ул яшь шагыйрә, үткен каләмле журналист һәм бик тә чибәр Гөлинә Шаһи. Гөлинә, исәнмесез? Хәерле көн. Бик шатбыз студиябызда күрергә сине. Әңгәмәбезне синең белән танышудан башлыйк әле. Син бит безнең чын татар мөхитендә үскән Балтач кызы. Әйе, мен Балтач районы Бөрбаш авылында туып үстем. Авылымны бик яратам. Хәзер инде мин үзем Норма авылында яшәсәм дә, һәрбер җирдә мин әйтәм үземне Җәлил хәзрәт Фазлыев белән күршеләр һәм мин Бөрбаш авылыннан дип авылым белән бик горурланам дөресен әйткәндә. Һәм ул Бөрбаш сүзен ишетүгә күңелдә ниндидер җылылык бар. Беләсеңме, менә яратам да инде Балтач ягындан килгән кешеләрнең сөйләмен, алар шулкадәр менә аһәңле итеп сөйлиләр. Шун мәгънәсендә бу сиңа комплимент булып яңрасын. Рәхмәт бигез. Алга таба китебрәк сорау бирәсем килә. Син социаль челтәрләрдә гадәттә шундый матур шигырьләр урнаштырасың. Һәм менә синең бала чагыңда да синең шигъри җаныңны формалаштыруда ниндидер бер басым ясаган шигырь бардыр. Менә нинди шигырь иде ул? Дөресен генә әйткәндә, Айзилә юк андый шигырь. Мин гомумән мәктәп елларында бала чакта үземнең шигырь укып утырганымны хәтерләмим. Әдәбият дәресләрендә булгандыр инде ул. Ятларга биргән шигырьне ятлап сөйли идем. Ләкин шигырь язырга этәргеч булган шигырьне алай хәтерләмим. Алдайсым килми. Шулай да ничә яшьтә яза башладың? Мин яза башладым беренче шигыремне 4нче сыйныфта. Ул безгә өй эше иде. Әниләргә багышланган шигырь язырга кирәк иде. Мин менә шул шигырьне яздым һәм әле дә мин аны хәтерлим ул шигыремне. Хәзерге вакытта синең күңелеңдә шигырь ничек туа? Елатып, җанны авырттырып. Еламыйча ул шигырь тумый да кебек нишләптер. Ниндидер бәхетле шигырьләрне дә мин елап битеп язам. Ул ничектер менә шигырьне язасың да, шигырьне укып караганнан соң мин яздыммы соң дип моны шаккатып утырасың. Аңлата алмыйм ул хәлетне. Син бит безнең театр училищесын тәмамлагансың, әйме? Театр училищесын тәмамлаганнан соң син әле Әтнә Татар дәүләт драма театрында да берникадәр эшләп алдың. Ни өчен театр белән юлларыгыз аерылды? Мәдәният институтын бәйтик, алай дөресрәк булыр. Бу карарга мин бик авыр килдем һәм бик авыр кабул иттем. Шәхси тормышка бәйле дип әйтим. Шулай кирәк иде, ул вакытта шулай кирәк иде һәм мин ул адымны эшләргә тиеш идем, ясарга тиеш идем. Хәзер театрларга барсам инде җылап бетеп чыгам инде мен дә. Мин бит сәхнәдә булырга тиеш, шушы тамаша залында түгел диеп. Ләкин ияләшеп киләм. Бар, үкенү хисе, чөнки ул минем балачак хыялым иде һәм мин аннан үзем теләп баш тарттым. Хәзерге вакытта син Китап радиосында тапшырулар мөхәррире. Әйе, синең вазифага нәрсәләр керә? Гомумән әйтә дөресен әйтеп китеп, мин театрдан шул
радио өчен киттем дисәм дә була. Чөнки Казанда яңа татар радиосы ачыла дигән хәбәргә мин бик сөендем һәм радио белән бергә үсәсем килде. Ә инде минем эшемә килгәндә мин артистлар белән яздырам әсәрләрне, шигырьләрне һәм эфирга әзерлим. Шуларны әйтеп үтсәм, шулай дип дөресрәк булыр. Һәм шул ук вакытта син бит әле бу моның белән генә шикләнмисең. Чөнки син әле моннан тыш тагын шигырьләр язасың. Әйе. Җыр авторы булып та шулай ук язасың шигырьләр әйеме? Һәм инде әйтергә кирәк, синең бик күп матур язмаларың сәхнә журналында да күренә. Үткен каләмле журналист дип без аны юкка гына әйтмәдек, син әле шулай ук әңгәмәләрдә ясыйсың. Менә шулай ук шигырьгә әйләнеп кайтсак, җырның сүзеннән бик күп нәрсә тора. Әлбәттә, ул җыр уңышлы буламы, юкмы икәне әлбәттә сүздән. Әлбәттә инде киде бар, ләкин барыбер менә без татар халкы күбрәк сүзләргә игътибар итәбез, шулай бит. Менә шушы җырны уңышлы иттереп сүзләрен язу өчен син барыбер җаваплылык тоясыңдыр үзеңдә, әйеме? Әйе, ул зур җаваплылык. Чөнки бер генә ялгыш сүздән дә бөтен мәгънә үзгәрергә мөмкин. Шуңа күрә мин җыр язуга бик сак карыйм. Ул минем өчен минем күңелем һәм ул күңелеңне син барлы юклы кешегә бирәсе дә килми, гафу итегез. Моң булган, шул җырны кадерләп, саклап йөртә алган җырчыларга гына бирәсем килә һәм мин шулай эшлим дә. Бүгенге көндә синең ничә җырың бар? Санаганың бармы? Бүгенге көндә санаганым юк. Шулай да кемнәр башкара әлеге җырларны? Әйдәгез, сезгә иң булган, таныш булганым Илмира Сөләйманова "Сине яратканны ташлама". Аны әле без тапшыру азаганда тыңлап үтәрбез. Әйе. Филус Кахировның "Бер җылы сүз", аның кейін үзебезнең Балтач егете Рәсим Фасыйхов язды. Зәринә Хасаншина ике җырымны җырлый. Ул "Хыялым" һәм "Урын бармы миңа җаныңда", миңа бик кадерле булган җырлар. Аннан соң менә соңгы язган җырым Резида апа Шәрәфи белән Раул абый Галиев җырлый. Димәк, инде яшьләр дә һәм шул ук вакытта инде күренекле артистлар да башкара синең җырларны. Әйе. Бу бик сөенечле хәл. Лина, без инде шигырь турында да, китаплар турында да синең белән сөйләштек. Әлбәттә, инде менә бүген иртәдә синең башкаруда бер шигырь тыңлап үтәсе килә. Яхшы, әйдәгез. Иң яратканын сөйләп. Иң яратканын әйе. Әллә заман, әллә мин үзгәрдем. Усалландым кебек. Тормышның һәр сынавына карыйм хәзер көлеп. Сыгылмыймын давылда да, канат ныгыган. Үтте инде ул заманнар, абынып егылган. Җилләрнең дә каршысына барамын атлап. Яши белмим, җай чыкканча, кемнедер кабатлап. Кеше сүзе кешенеке, минеке түгел. Усалланса да сафлыгын җуймады күңел. Беләм, кемдер тешләгәнгә кемдер теш чүгәр. Кемдер җанының карасын чыгарып түгәр һәм сүгәр. Ә үзенең гаебен аклар. Соң тамчы сөюен шулай мин диеп таплар. Яши белеп яшәмәгәч, нигә ул яшәү? Сүзләр артык бу заманда, алтындыр дәшмәү. Әллә заман, әллә мин үзгәрдем. Искиткеч. Рәхмәт, бик зур. Уйландыра торган шигырь. Менә беләсеңме, мин нәрсәгә игътибар иттем? Күп кенә авторлар үз шигырьләрен укый белмәүдә гаеплиләр. Менә синдә барыбер менә бу артистлыкка укуың бик килешә, шуңа күрә инде үз шигыреңне дөрес итеп, интонацион яктан, логик басымнарны дөрес күрсәтеп башкару бик матур. Бик Рәхмәт, бик зур, Зилә. Һәм Галина, әлбәттә, инде менә мондый шигырьдән соң бераз позитивта иштәсе килә синнән. Безнең тамашачыларыбызга бүген иртәдә нәрсә теләр идең син? Якты матур киләчәк телим һәм ярату. Чөнки дөньяны, кешелекне гомумән ярату яшәтә дип саныйм. Ярату бит ул сөйгән ярыңны ярату белән генә шикләнми. Ул дөньяны, кешеләрне, һәр тереклек иясен ярату дип саныйм. Шуңа күрә әйтәгез, барчагызга да ярату телим. Искиткеч. Менә беләсеңме, үзең шундый яшь син әйеме? Ә үзеңнән шундый матур, акыллы фикерләр чыга һәм бу әлбәттә инде тагын бер кат сиңа афәрин диясе генә кала. Рәхмәт, Айзилә. Менә бу сыйфатларны һич кайчан югалтма, Галина. Амин, рәхмәт. Бик зур рәхмәт бүген иртәгене безнең белән башлаганың өчен, безгә шундый матур шигырь дә, шул ук вакытта шундый акыллы сүзләр дә бүләк иткәнең өчен. Рәхмәт сиңа. Бүгенге шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз. Иртәнге сәгать 9-да Россия 1 каналында Татарстан дәүләт телевидениесе әзерләгән милли тапшыруларны карарга онытмагыз. Тапшыруыбыз азагында сезгә Галина Шәйхи сүзләренә язылган җыр тәкъдим итәбез.